Ахмизянов Айзат Васил улы, 6 яшь, Әлмәндәр Бәлүки балалар бакчасы. Дүрткүз нәкъ койрыксыз Шәүкәт Галиев шигыре. Бер-бер атлы дөбер-шатыр машиналар үтәләр, ә кешеләр тротуарда яшел утны көтәләр. Дүрткүз ахры берни белми светофорлар хакында. Кызыл утка карамыйча чаба урам чатында. Тукта дигәнне тыңламый, теге якка ашыга. Машиналар агылалар, уңда, сулда, каршыда. Бөтерелә-бөтерелә шуларның арасында куркудан коты алынган Маклай да бара шунда. Күпме генә тырышса да, үтәр урын тапмады. Иң соңгы бер машинага Маклаебыз тапталды. Кызганудан күзне йомдык. Ах, дип кычкырып куйдык. Карасак, үзе исән, тик өзелеп калган койрык. Дүрт күз булып күрмисең, дип, мин дүрт күзне орышам. Светофорның ни икәнен аңлатырга тырышам. Күпме генә тырышса да, төшенмәсләр малайлар. Тик истә тотсыннар моны кайбер наян малайлар.